Исәнмесе сефирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. 64-тә 10 йортында яшәүчеләр лифтлар эшеннән канәгать түгел. Моның сәбәбе нидә? 39 яшьлек пассажир вафат, тагын 14 кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Алабуга районында үлем белән тәмамлаган юл транспорт һәлакәте булды. Яршалыда кирәк вакытта кабызып була торган 3 яңа светофор эшли башлады. Җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр аларны ничек бәяли? Altmışdürtte 10 йортында яшәүчеләр лифтлар эшеннән канәгать түгел. Шәһәрдәшләребез сүзләренчә, лифтларның күтәрмәләре даими ватыла һәм алар лифтта йөрергә куркалар. Лифт янып селкенә, яшикләре белән проблемалар килеп чыга. Шалылар безнең редакциягә лифтның селкетә башлаган видеосын җибәрде. Халык фаҗига булыр дип борчыла. Проблеманы Резида Шаймарданова тикшерде. Он вот так вот по несколько раз надо напрягать ручкой, чтобы он захлопнулся. Понимаете? Флюра Калимуллина 74 яшьтә. Аңа инде 18нче катка кадәр күтәрелү яки 1нче катка кадәр төшү җиңел түгел. Әмма лифтта йөрү куркыныч ди ул. Лифтның күтәргеч җайланмалары еш кына софтан чыга. Әлбәттә, кабинадан чыга алмыйча анда басып каласы килми. И по несколько раз вот было это на днях буквально. Раза 3 без вызовов клиентов он останавливался и начинал трясти, не закрывался. Бывает так, не закрывается дверь. Это очень опасно, боязно даже. Я, например, лично боюсь ездить. Әлеге йортта яшәүче башкалар да йөк һәм пассажир лифтларында йөрергә куркалар. Бу кадрларда кабинаның нык селкенә башлавы күренә. Бу хәл кичә кич була. Лифтта 7 кеше. Шул исәптән балалар да була. Һәм бу инде бердән-бер генә очрак түгел. И вот этот лифт, если в него заходишь, ставишься с одной стороны, начинает вот так вот вибрировать. Ну, шатается как-то ездить, да. Ну, страшно. Лифты страшненькие здесь, да. Живу примерно год. В последнее время лифт как-то стал некорректно работать. То дверь не закрывается, то вообще перестает ездить. Лифты у нас очень часто ломаются, постоянно их ждем. Подниматься очень высоко пешком. И вчера лично я стояла минут 5, наверное, 6, ждала лифт. Оба лифта не работали вчера вечером. Но я вчера только приехал. На 13 этаж пешком пошел. Первый раз вчера столкнулся. Ну, говорят, бывает постоянно. То тот не работает, то этот не работает. Лифтларга хезмәт күрсәтү оешмасында хәбәр итүләренчә, белгечләр шалыларның шикаятьләренә кичекмәстән җавап бирә. Шулай ук техник тикшерүләрне аена 2 тапкыр үткәрәләр. Хезмәт күрсәтүче оешмада билгеләп үткәнчә, барлык куркынычсызлык системасында планнан тыш техник тикшерүләр үткәрелгән. Лифт сел на ловителе. Это обычная штатная ситуация, когда груз или люди распределяются неравномерно в кабине. Из-за этого кабина сместилась и села на ловителе. Это ни на какую безопасность, на что не влияет. Это бывает нечасто, но это бывает. Это просто легко регулируется, делается. Шулай ук лифтларга хезмәт күрсәтү оешмасында 9 ноябрьдә белгечләр күтәргеч җайланмаларны тикшерүгә 2 тапкыр чыкты дип белдерделәр. Хәзер лифт штат режимында эшли. Резида Шаймарданова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 39 яшьлек пассажир вафат, тагын 14 кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Алабуга районында үлем белән тәмамлаган юл транспорт һәлакәте булды. Анда вахта автобусы һәм йөк машинасы бәрелеште. Фаҗиганың беренчел сәбәпләре безнең алдагы материалда. Авария Алабуга махсус икътисади зонасында була. Предприятие хезмәткәрләрен йөртә торган вахта автобусында 20 пассажир булган. Алар арасында балалар юк. Бер-берсе белән автобус һәм КАМАЗ бәрелешә. Башлангыч мәгълүматларга караганда, юл транспорт һәлакәте юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу аркасында килеп чыккан. Йөк машинасы күрше рәткә басарга тели һәм автобусны күрми. Водитель автомобиля КАМАЗ 86 года рождения по предварительным данным при совершении разворота не убедился в безопасности маневра и совершил столкновение с автобусом НИФАС, движущийся в попутном направлении. В результате ДТП погибла пассажирка автобуса 83 года рождения. 39 яшьлек пассажир Шалыда яшәгән була. Үлемгә китергән авариядә 14 кеше зыян күргән. Шуларның 6-сы Алабуга хастаханәсенә озатылган. Бер зыян күрүчене медицина ярдәме күрсәтү өчен Шалыга алып кайталар. Пострадавший доставлен в 5-ю городскую больницу Набережных Челнов в отделение челюстно-лицевой хирургии. Состояние врачами оценивается как стабильное, средней степени тяжести. Пациенту оказывается вся необходимая медицинская помощь. Әлеге юл транспорт һәлакәте буенча җинаять эше кузгатылган.
По факту аварии возбуждено уголовное дело об оказании услуг, не отвечающих требованиям безопасности, и о нарушении правил дорожного движения, повлекшем по неосторожности смерть человека. Ход расследования контролирует Елабужская городская прокуратура. Хәзер фаҗиганың барлык нечкәлекләрен ачыклау өчен барлык тикшерү чаралары үткәрелә. Шулай куркыныч авариядә катнашучыларның һәрберсенең гаеплелек дәрәҗәсен билгеләргә туры киләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Яршолуда кирәк вакытта кабызып була торган 3 яңа светофор эшли башлады. Кагыйда буларак аларны җәяүлеләр агымы күп булган җирдә җиһазландыралар. Җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр аларны ничек бәяли? Лилия Гатина белеште. Лиана Николаева күптән түгел Яшьлек проспектындагы балалар поликлиникасы тукталышы янындагы яңа микрорайонга күченгән. Чолылы сүзләренчә, элегрәк аңа машиналарның җәяүлеләрне чыгаруын узак көтәргә туры килгән, ә яңа светофор барлыкка килү белән әлеге проблема үзеннән хәл ителгән. Ты видишь, что машины останавливаются, а не ждешь, пока машины, допустим, остановятся или не остановятся. А так уже в светофоре, когда стоит, он безопаснее. Тем более, когда у тебя есть маленький ребенок, уже видишь, что зеленый свет загорелся, и ты уже можешь спокойно переходить дорогу. Шолда яшәүчеләрнең күбесе чакыру төймәсе булган яңа светофорларны лаеклы бәяли. Аларны башка халык күп йөри торган урыннарга куйсалар, шәһәрдәшләребез шат кына булачак. Товарищ спортага кирәк. Тагын бүтән тагын олимпийскийга куйдылар, по-моему. Тагын күп җирләргә кирәк. Кая пешеходлар күп йөриләр, шул җирләргә кирәк. Шолы халкына уңайлы булсын өчен Яршолы проспектында 4-нче поликлиника тукталышы, шулай ук автозавод проспектында Олимпийский тукталышы янында яңа төр светофор урнаштырылган. Тик берәүләрне бу яңалык шатландырса, кайберәүләрне бик сөендерми. Многие, наверное, пешеходы даже и не знают о том, что надо нажать кнопку, чтобы загорелся сигнал светофора для них, как раз зеленый. И поэтому они идут на зеленый сигнал светофора для водителей, соответственно, нарушая правила. Для водителей это, да, конечно, неудобно. Если бы пешеходы собирались все толпой и нажимали один раз, тогда да. А так они по одному каждый раз переходят, и толку с этого. Пешеходка лучше была. Шул ук вакытта ЮХИДИ хезмәткәрләре мондый светофорлар нәтиҗәле дип саныйлар. Алар юлларда хәрәкәтләрне берничә мәртәбә киметә. 3 яңа светофордан тыш шәһәрдә тагын Чаллы шәһәр төзелеше, Орловка тукталышында, театр һәм лента кибете янында машина төзелеше тукталышларында эшли. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. 28 ноября. ДК «КамАЗ». «Щелкунчик». Волшебная зимняя сказка в постановке Государственного академического театра «Русский балет». Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун». Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.